Бүгін жұмыға 25 январь эфирда Сабазы Канары телевидениесі. Хаматна информацион программасы студиясында сізді мен Райля Галявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік мөһим темаларға біздің анонс. Іші барының ялы бар. Бір түркім тірлікшілер ял йортынан қайттылар. Бүгін 25 январь студентлар күні. Уасил Гыляжиев ишік алдындағы өзі ясаған музей білән шақ қаттыра. Хәзер барсы турында туларак районыбызның тірлікшілік тармағында эш 1 минутка да тукталып тормый. Авыл уңганнары ел әйләнәсе хезмәттә. Бу көннәрдә безнең иҗат төркеме җаваплыгы шикләнгән Сатыр җәмгыятенең Кибәче бригадасында эш барышы белән танышып кайтты. Сюжетка күз салыйк. Җаваплыгы шикләнгән Сатыш җәмгыятендә барлыгы 3200 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. 1060-ы савым сыеры, 250 баш ат, 240 кәҗә малы да бар. Шуның 94-е савыла. Узган ел кәҗә сөтенең 1 литрын 60 сумнан тапшырып, айга 600 меңгә якын табыш алганнар. Һәр елны алар яхшы күрсәткечләр белән тамамлый. Баш саны, хезмәт җитештерүчәнлеге дә артып тора. Шушы көннәрдә декабрь ае өчен булган хезмәт хакларында түләп бетердек ди хуҗалык җитәкчесе Фәрхәт Саубанов. Узган 18 елны 17 елга караганда барлык төр күрсәткечләр белән дә арттырып чыгалдык, чөнки менә аерым күрсәткечләргә без игътибар итсәк, ягъни мәсәлән сөт савы буенча без сатыш бүлекчәсендә алдагы елга караганда 12% үсеш тәэмин итә алдык. Әйне Кибәче бүлекчәсендә анда 11%. Шулай ук итештер буенча да безнең узганга карый 5-6% артык хезмәт җитешкәнлеге артыграк булды инде. Әйне бригадаларга карасак, безнең сатыш хуҗалыгының үзендә савым сыерлары 660 баш, Кибәче бүлекчәсендә безнең барлыгы 400 баш савым сыер исәпләнә. Инде бер сыерга әйткән валовый савым буенча без 12% арттырылган идек. Инде бер сыерга җитештерүчәнлекне карасак, 3 ел безнең күрсәткеч 7300 литр бер сыерга, быелгы елда без 7700 литр сөт ала алдык. Ит җитештерү буенча да тәүлек грамм безнең 850 граммдан кимегән булмады узган елда. Һәм бүгенге көндә дә без әйтерик, шушы нигезне алып барабыз. Бу елны biz yaxşı başlaş verdik. Indi bitdi yılını nичек başlasan. Yıl şulay tamamlanır degan сүздә бар. Indi yıl başын карасак, безнең күрсәткечләр Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Кармаларыбыз бар, кармалар җитәрлек. Бүген көндә бөтен эшчеләргә бөтен удовольствиеләрне тәэмин итәргә тырышабыз. Бүген көндә шушы киләсе 10 елына нигез салынып бара. Хайранга без басуларга тигез түгәлдек. Бүген көндә bizning 300 tonna yaqin amnistiya qattindik kelasi yil o'ng'ish uchun Alloh ursa albatta alga tava яшәргә шундый өметләрдә яшибез. Без килгәндә Кибәче бригадасында айга бер була торган үлчәү эше башкарыла иде. Биредә бары тик тана бозаулар. Тәүлеклек үсеш 800-850 грамм тәшкил итәргә тиеш. Тукландыру яхшы, хуҗалыкта бу кагыйдәдән читкә тайпылмыйлар. Сменалап 35 кеше хезмәт куя. Эш сәгате иртәнге 5нче яртыда башланып, кичкә кадәр дәвам итә. Комплекста 1448 мөгезле эре терлек бар. Саву залына бер юлы 32 сыер кертелә. Көн сайын алар дәүләткә 8 тоннадан артык сөт тапшыра. Илгиз Ибатов 10 елдан артык ферма мөдире вазифасын башкара. Биредә барысы да җайга салынган. Бүгенге көндә бер сыердан 21 литр сөт савып алабыз. Менә комплекста бүгенге көндә 400 10 баш сыер савыла. Терлектәрдә кармаларыбыз җитәрлек. Менә монда комплекста 4 группага бүленгән, 4 төрле ашау. Бер рацион 4 төрле. Бу менә беренче группада монда тоналарыбыз яңа бозалган, первачелклар. Аларның сөтләре бүгенге көндә средний 23 литр, 22 дә 8. Каршы ягында раздой сыерлары яңа бозалган. Аларныкы 26 литр средний. Тегендә теге башта группалардан сында инде уже производство сыерлары.
Аларның кошаулары үзгә инде. Быел әлеге коллективтан Язилә Сынгатуллина ел хатын-кызы конкурсында катнашачак. Моның өчен аның мөмкинлекләре җитәрлек. Матур итеп җырлый, өздереп гармунда уйный, төрле мәдәни чараларда сәхнәдән төшми диярлек. Өстәвенә ул әле 3 бала анасы да. Язмыш сынауларын җиңәргә үзендә көч тапкан ханым хакында озаклап сөйләп була. 1966 елның 4 октябрендә хәзерге Теләче районы, Саба районы Максабаш авылында дөньяга килгәнмен. Терлекчеләр гаиләсендә инде әтием гомер буе терлекчелектә эшләде. Бузаулар карады. Шулай тоже инде шулай. Шул аннан соң инде һәр кеше бит инде үзенең ничек дип әйтим, хыялын тормышка ашыра дип әйтим, мәсәлән инде хыялын тормышка ашыру дип әйтүдәдер. Булмас инде нәрсәдер эзләп чыгып китәбез бит инде читкә. 84 елның 10 классын бетергәч, Казанга дип чыгып киттек. Анда инде училищены бетереп, заводта урнаштык. Анда 11 ел эшләгәннән соң яңадан менә авыл тормышына кайтырга насип булды. 3 ел яшәгәннән соң ире вафат булган, 2 баласы белән тол калган Язилә апаны димләп Төбәк авылына кияүгә бирәләр. 2001 елның 7 январында Төбәк авылына аяк бастым. Ике малайымны ике якка кыстырып, шушында килен булып, 18 ел элек инде ул 18 ел булды. Аннан инде уртак җимешебез бер кыз бабай алып кайттык. Ул кызга да инде хәзер 17 яшь, 10 класста укый бүгенге секендә. Олимпиадаларда урыннар алып, менә әле яңадан республиканский олимпиадага әзерлек белән шөгыльләнә. Мин инде бала ялыннан соң башта 5 ел клубта җыештыручы булып эшләдем. Төбәк авылы клубында. Аннан соң инде менә без бергә эшлибез бит инде, бергә эшләгән иптәш хатыным, минем күрше хатыным. Әйдә Язилә апа, бузауда бер урын буш. Менә минем бер эшли торган хатын пенсиягә чыгып кайтып китә. Миңа да иптәш бергә йөрербез дип 9 елның 20 январында аңа ияреп мин шушында фермага эшкә төштем бузаулар карарга. Һәм менә шул көннән башлап 10 ел мин шушы бузаулар арасында Аллага шөкер үз хезмәтемне, бузауларымны яратам, бик яратам мин аларны. Коллективта ул хөрмәтле хезмәткәрләрнең берсе. 10 еллап 190-га якын менә шушы кечкенә бузауларны үз баласыдай карап, иркәләп үстерә. Менә беренче көнне генә кирде бу бузаулар, компьютерга керә, өйрәтәбез. Беренче тапкыр керүе компьютерга. Пси балалар шикелле менә алар шундый йомшак. Бик яратам шуларны. Шуңа күрә менә яратып эшләгәнгә дә Ходай Тәгалә шушы фирмага төшүгә насыйп иткәндер инде. Исемнәр кушасызмы Язилә апа? Юк, исемләп түгел, исемнәр кушмыйбыз. Номер белән генә, кулак номеры белән, әнә муенчакта номер, ашиник номеры белән шулай итеп. Алар 1 литрда 800 граммны эчәргә тиеш ибрешкәндә. Һәр бузауның холкы аңа яхшы таныш. Менә монысы мәсәлән, яңа 2019 елга аяк баскач беренче булып туган. Бу бузауның олылар арасында беренче көне. Аны әле берничә тапкыр шушы җайланмадан тукланырга өйрәтергә кирәк. Язилә апа җырлап җибәрсә, алар да кушылып тавыш бирә. Ак иделгә төшә яздым, тотмадым беләгемнән, тамыр җәйгән гөлләр кебек китмәдең йөрәгемнән. Ак идел буйларында җәяү йөрисем килә, сөйәсеңме, сөймисеңме, шуны беләсем килә. Алдыңгы терлекчене җитәкчеләре дә мактап телгә ала. Эшендә җиренә җиткереп башкара, гаиләсендә дә тәртип диләр. Әйтергә аның эштәчеләре бик күркәм. Алар үзләре менә 2 айдан 6 айга булган бузауларны тәрбияләр. Бүген дә аларның 900 грамм үсешләре бар. Язилә апа ул хәзер ничә ел инде бездә яшь бузаулар карый. Раннейдан төшкән бузауларны карыйлар. Бик тырыш, бик уңган хатын. Әле ул үз эшләрен монда бик әйбәт башкаралар. Үз эшләреннән тыш яңадан алар әле ул бүтән эшләр белән дә шөгыльләнә. Мәдәни чараларда бүтән берсеннән дә калмый катнашалар. Җырга, биюгә бик оста. Үзе гармунчы әле ул. Гармунда уйный, үзе җырлый, үзе гармунда уйный. Бик яхшы хезмәткәр. Кечкенәдән җырга моңга гашык булып үскәнмендер инде. Авылыбыз чишмәләргә бай иде, әллә шуларның суларын эчеп үскәнгәдер инде. Шулай
Инде 6 класста укыганда гармон күтәреп сәхнәгә чыктым инде мин. Кияүгә чыкканчы, тормышка чыкканчы кызларны биеттем. Элек бит андый нәрсә юк иде, гармонга иде. Җырлар җырлап кырга чыгам таңсыз ылган сәгатьтә. Йөрәк суны ничек йокласын кушлар йокламый хәтта. Буразналар йөгерек дулыкыннар. Буразнамыда игенекәйләр күкерә булмасыннар. Буразнамыда игенекәйләр күкерә булмасыннар. Телевизор караучыларга Язилә апа менә шушы клип аркылы яхшы таныш. Халык аны яратып кабул итте. Бу иҗат җимешеннән соң инде вакыт күп үткән. Үзгәрешләр дә шактый. Шунысы куанычлы, алар барысы да уңай якка. Малкайларны Язилә апа кешеләр белән тигез күреп ярата. Күңеле киң, хезмәтне яратканга эше дә гөрләп бара. Буразналар йөгерек дулыкыннар. Буразнамыда игенекәйләр күкерә булмасыннар. Буразнамыда игенекәйләр күкерә булмасыннар. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең хезмәтләре көнне төнгә ялгап башкарыла. Авыр да, катлаулы да. Алар өчен ял итү төшенчәсе юк дисәк тә була. Әмма җитәкчелек хезмәтләрен бәяләп, терлекчеләрнең ялларын да оештыра белә. Әле кичә генә районыбызның бер төркем терлекчесе ял йортыннан кайтып төште. Барлыгы 12 кеше Удмуртия Республикасында урнашкан Варзияча санаториясында күңелләренә рухи ял алып кына түгел, тәннәренә сихәттә туплаган. Якыннары да аларны сагынып көтеп торган. Шул позитив белән кайттык без. Шул шады безгә ял. Бу яңа елдан соң безгә бик көчле бүләк булды. Администрациядан, хакимияткә бик зур рәхмәт, Гафур Шайхулловичка, ул Гөлназга рәхмәтләрен әйтеп бетерә торган түгел инде безнең. Безне җитәкләп дигәндә япарып куйды, барып алды, рәхмәтләр яусын. Андагы эшләүче персоналларга да иксез рәхмәтләребез шул хәтле кеше кадәрен белеп, шул хәтле әйбәт тәрбияләп ял иттереп кайтардылар безне. Безнең күңел булып, шундый рәхмәтле хисләр белән кайттык. Менә ничә ел эшлисез үзегез авыл хуҗалыгында? Авыл хуҗалыгында 30 елдан артык инде. Хезмәт стажыгыз зур, әле монда ял күргәнегез бармы соңга кадәр? Юк, әйтәм бит, яңа елдан соң бу бик көчле бүләк булды. Монда яллар күргән юк иде. Аннары коллективыбызда бик көчле, бердәм, күптән бер-беребезне беләбез. Кул көрәшләренә, аппарат ярышларына бергә йөргән кызлар без. Бик дус, тату коллектив булдык. Без барлыгы 10 көн ял иттек. Иртәдән ашаулардан соң леченияларга йөрдек. Безгә бик күп лечениялар бирделәр. Аллаһка шөкер, терелеп, сәламәтләнеп кайттык дип уйлыйбыз инде үзебезчә. Күңел ачулар булдымы соң? Күңел ачулар да булды, барсы да концертлар килде төрлесеннән төрле. Көн сайын дискотекасы, кинолары көн сайын булды. Үзебездәген концертлар куйдык. Таудан шана шоулар гына ни тора. Ал ялны белмәгән хезмәт ияләрен эшләтә генә түгел, ялда иттерә белергә кирәк ди агросәнәгать комплексы хезмәтчәннәре һөнәр берлегенең Татарстан Республикасы Саба районы оешмасы рәисе Гөлназ Нигъмәтҗанова. Бу исә хезмәт кешесен ихтирам итү дигән сүздә. 14 январьнан менә 12 кешене, 10 хатын-кыз сыер саучыны һәм 2 ир-атны Варзияча Удмуртия санаториясына ял итәргә җибәрдек. Бүгенге көндә менә аларны алып кайттык һәм икенче партия диветимде 12 кешене алып барып куйдык. Ансында инде 5 ир-ат һәм 7 хатын-кыз киттеләр. Шулай ук сыер саучылар, терлекчеләр, за фермалар инде. Бүгенге көндә бик матур гына ял итеп кайттылар, шаттык диделәр инде. Безнең авыл хуҗалыгында терлекчеләрендә 365 көн буе хезмәт куялар. Аларга ял бик тә кирәк инде. Шулай иттереп менә оештырып җибәрмәсәң, әле алар үзләре бердә ял итәм дип тормыйлар. Аларның илләрендә дә эш җитәрлек, аларның мал илләрендәге маллардагы хуҗалыкка баргач мал карыйлар. Шуңа күрә алар башта бик читенсенеп кенә менә идәгесен эшләр микән,
эштә кем карап торыр микән дип читен сыныпына киткәннәре бик бодыр дух белән кайтып керделәр. Беренче тапкыр оештырыла. Алла берсә киләчәктә дә генә хуҗалык җитәкчеләре белән Авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы белән киңәшләшеп, тагын да шулай оештырырга исәп бар. Курсовар җәмгыяте механизаторы Закирҗан Гатауллинның хезмәт стажы 40 ел. Мишән бригадасы ассиминаторы Данил Мирзин белән бу төркемдә алар бергә ял иткән. Инде хәзер узак еллар колхозда эшләгәнлектән авырулар да хайраңына җыелган иде. Менә лишениялар алу үзе бер инде күңелгә рәхәтлек, сихәтлек дип әйтим инде без бит инде градилишенияларны беренче тапкыр гына күргән кешеләр. Килештеме соң үзегезгә? Килеште, Аллага шөкер, менә әле аяклар бик барганда сызланып итеп барган иде. Туйчы кулак ишетмәс, нормально әле. Данный моментта яхшы хис итәм. Рәхмәт. Үзебезнең район җитәкчеләренә дә менә Гөлназга рәхмәт инде. Үзебезнең колхоз җитәкчеләренә дә рәхмәт. Тагы безне шулай зурлаганнар өчен булса, хәзер барага риза инде. Хәзер инде кызларга, егетләргә җиң сызганып кабат хезмәт итәргә кала. Эшләрендә уңышлар һәм тагы да югары нәтиҗәләр телибез. 1755 елның 25 январы көнне императрица Елизавета Петровна Мәскәүдә университет һәм 2 гимназия ачу указына кол куйган. Шушы вакыйгадан соң 25 январь официаль университет һәм студентлар көне санала. Бүгенге көндә районыбызның бик күп яшьләре төрле уку йортларында белем алалар һәм студент тормышы белән яшиләр. Киләсе хәбәребездә Собаның аграр көллияте студентлары тормышы турында сөйләрбез. Собаның аграр көллияте студентлары иң бәхетлеләр сафында. Аларга уку, белем үзләштерү, сәламәт тормыш рәвеше алып бару, мәдәни ял итү өчен бөтен мөмкинлекләр булдырылган. 2005 елда кулланылуга тапшырылган төп бинага өстәп, хәзерге вакытта 3000 квадрат метрга исәпләнгән яңа корпус төзелә. Аның беренче катында уку кабинетлары, лабораториялар урнашса, егетләр, кызлар утыручы әлеге иркен зал, актлар залы булып хезмәт итә. Педагогик коллектив һәм студентлар һәр иртәдә берегә линейкага җыела. Аграр көллия директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов аны бик җанлы, һәркем күңеленә барып җитә торган үз алымнары белән кызыклы итеп алып бара. Монда кемгәдер эш кушу, эш сорау таләп итүдә юк. Ә яңа көнгә хәйр-фатиха бирелә һәм көне буена җитәрлек яхшы кәеф күтәренкелеге бүләк ителә. Гадәттә без афоризмнарны укыйбыз да әз генә уйланып торганнан соң онытабыз. Аграр көллияттә мәсәлән, нәкъ менә шушы линейкаларда акыллы гыйбарәләргә бергәләп аңлатма бирәләр, иң мөһимнәрен яшәү кагыйдәләренә кертәләр. Безгә бу тутырга ярамый. Дөнья өчен сул тизлек белән алга. Сезгә аңламыйсыз. Мин аңлыйм. Пока күн барган шикелле. Без алданга Шакиров программаларында Аграр көллияттә бүгенге көндә 440 егет-кыз белем ала. Алар механик, бухгалтер, экономист, төзүчеләр һәм электрчылар белгечләрен үзләштерәләр. Студентларның 40% гына Соба районына туры килә. Уку йорты белән республика районнары гына түгел, чит өлкәләр дә бик кызыксына. Киров һәм Удмуртиядан арлык килеп укучылар бар. Балтай, Теләче, Кукмара, Орча, Балык бистәсе, Казан егет-кызлары биредә күптән үз кешеләр. Мин Кукмара районының Тырыш авылыннан бу Соба аграр көллиятенә килдем. Мин бу көллият турында үзебезнең авылдагы монда укыган студентлардан ишеттем. Монда күп нәрсә бушка, ашау, автобуста атна саен безне йөртеп торалар. Һәм дә көн саен монда йогалар, сәнгать ягыннан безне бик каты үстерәләр, уку ягыннан бик алга китешләр күп, хан системасы бик булыша, дәресләрне видео уроклардан үзебез әзерләнеп, үзебез күп нәрсәгә өйрәнәбез. Көн саен йогалар була, безне спорт ягыннан үстерәләр, линейкалар көн саен була, күп нәрсәгә өйрәтәләр, акыллы фикерләр бик күп. Бездә шулай ук студент тормышына килгәндә бик күп дуслар монда. Бер-беребезне бөтенебездән хөрмәт итәбез, яратабыз, серләшәбез. Тулай торакта шулай ук торабыз бушка. Анда иптәшләребез, үзебезнең группадаш кызлар белән торабыз.
бик күңелле. Аграр көллият студентлары биредә зур тормыш мәктәбен узалар. Алар 3-4 ел эчендә бина кысаларында гына калмыйча, дөнья гизәләр дисәк тә була. Төрле спорт, мәдәни бәйгеләр белән көллият һәм район данын яклап, республика буенча йөриләр. Зур горурлык һәм җиңүләр менә шушы кубоклар. Дәресләргә киләләр, яратып шөгыльләнәләр. Дәресләрдән соң 27 түгәрәгебез бар. Үзләренең теләкләре булса, яңа түгәрәкләр ачабыз. Моннан соң башланганнары шашка, театр түгәрәге булды дип хәтерләйм. Үзләренең сәбән шөгыльләнәсе килә, безгә тәкъдим белән керәләр. Рәхмәт директорыбызга, Закрамнушка, ул инде бөтен эшне башлап йөри. Җиренә җиткереп эшләгәнне таләп итә. Шунлык белән яшибез, ишүләрбез дә юк түгел. Менә узган ел 2018 дип узган ел сөйләбез инде хәзер. Лаешта булабыз безнең чемпионат кебәнәрдә. Анда супер кубокны алып кайттык. Кызлар, егетләргә бик рәхмәт. Аннан алда Казанда узган гонка героев колледжлар арасында команда ярышы. Анда кызлар, егетләр сынатмадылар. Район командаларын, шәһәр командаларын җиңеп беренче урынга кайттылар. Фәйрүзә Ганиева көллияттә 3нче елын белем ала. Шигъри җанлы сәхнәгә гашыйк кыз киләчәген бухгалтер акча эше белән бәйләргә тели. Бу көллияткә килгәндә абыем да, апаем да шушы көллиятта укыды. Аларның фикереннән чыгып, сөйләгән сүзләреннән чыгып, минем бу уку йортына бик керергә теләгем күп булды инде. Дөресен әйтергә кирәк, бик ошый. Йөгерүләр, йога ясаулар, уку тормышы, укытучылар дәресләрен чын күңелләреннән без белсен дип бирәләр. Аннан соң әйтергә кирәк, выступленияларда үзебезнең сәләтләребезне ачабыз. Аннан соң йөгерү вакытында тәнебезнең сихәтлеген алабыз инде. Аграр көллиятның уку-укытуда үз алымнары бар. Хан методы шундыйлардан. Ул 2017 елдан системага кирип кеткен. Здравствуйте, уважаемые студенты. Мы продолжаем с вами изучение программы 1С предприятия. Предыдущем занятии. Хан методының асылы укытучы дәрес темасын үй өчен видео форматта интернетка куя. Бу дәресләрне Саба муниципаль районы рәсми сайтына кирип, сылтама аша үтеп, теләсә кем күрә ала. Һәм шул рәвешле аграр көллиятта белем бирүнең сыйфаты белән танышу мөмкинлеге бар. Студентлар аның уңайлыгын инде таныйлар. Хан методы көн сайын була торган, укытучылар безгә дәресне компьютер аша аңлаталар. Без аларның видео дәресләрен кирип интернеттан карыйбыз, үзебез аңлаганча язабыз. Дәрескә баргач укытучы бер кат аңлатып чыга да, һәрбер студент үзе нәрсә белде, нәрсә белә алмады икәнен әйтеп бирәбез, тагын бер кат аңлаталар. Дәрес ахырында укытучылар икенче көнгә дәреснең ни турыда буласын, ни турыда сүз барасын аңлатып китәләр инде. Бу хан методы хәтерне яхшырайта дип аңлыйм инде мин. Һәрбер дәрескә аерым үзебезчә әзерләнеп киләбез. Көллият студентларының туган йорты булса, тулай торак торган йортлары. Монда аларга өйдән бер дә ким булмаган шартлар тудырылган. Барысы 300 егет кыз шушында яши. Әйе, хәл кайтып җиттем, паралар бетте. Алар булса, суббота көнне сәгать 1-ләргә кайтып җитәм. Сезнең барысы да яхшымы? Илназның әнисенең улы өчен җаны тыныч. Ул аны һәр көнне шулай телефоннан хәбәргә сала. Ялларны инде алар өйдә бергә уздыралар. Бу көллиятны мин сайладым, чөнки монда укуга практик яктан да бар шартлар да тудырылган. Без аудиторияларда гына укымыйбыз, чыннан да техниканы күреп, безгә күрсәтеп, тотып, сүтеп, карап, шулай өйрәтәләр. Шуның өчен мин бу көллиятны сайладым. Бу колледжда көн сайын һәрбер группа иртә белән номерлар куя. Алар минемчә һәрбер кешегә кирәктер. Бу вакытта безгә менә шулай өйрәнеп карарга, сөйләргә, кеше каршында сүз тота белергә. Мондагы тәртипләр каты булса да, киләчәктә алар безгә бик кирәк булачак. Чөнки
Монда чыннан да тормышка әзерлиләр. Үзеңне ничек тотырга, нинди булырга кирәк икән. Саба аграр күлияте студентларының тормышы иртәнге 6-да йокыдан туру белән башлана һәм 22 сәгатьтә йокыга яту белән тәмамлана. Ә менә шушы аралыктагы вакытлары аларның минутлап диярлек бүленгән. Анда укырга да, спортка да, рухи ялга да, туклануга да зур әһәмият бирелгән. Иң мөһиме файдалан һәм нәтиҗә белән җавап бир. Яшьлек, студент еллары шушы егет-кызлар тормышында еллар үтү белән онытылмаячак. Иң якты хатирә булып истә калачак. Барлык студентларыбызны шушы халыкара студентлар көнен котлап үтәсе килә. Инде күлиятыбызда алган белем, тәрбия алдагы тормышларында һәрвакыт ярдәм терәп булып торсын. Әтинеләрнең кадерен белеп, яраткан һөнәрләренең осталары булып эшләргә язсын. Анда инде әтинеләргә бик зур рәхмәт, балаларын җибәргәннән тапшырганнар өчен. Бергә эшләргә язсын алар белән. Шул бәйрәм белән барызны. Дәвам итәбез. 90 яшын тутыручы юбилярларыбыз сафы артканнан арта. Бу атнада алар янына Түбән Шытсу авылында яшәүче Фагилә әби Хөснетдинова да килеп кушылды. Гаиләнең туган көн шатлыгын уртаклашу бәйрәменнән Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Сез кемнәрсең, кайдан килдегез дип каршы алды безне Фагилә әби. Яше 90-га җиткән әбекәйдән мондый сүзләрне ишетү бердә гаҗәп түгел. Күпне күргән, күпне кичергән бит ул. Кибәше авылына Мансур атлы егеткә кияүгә чыгып, бәхет эзләп дөнья гизгән әбекәй бүген Түбән Шытсу авылында кызы Алсу кияүе Исмәгыйль тәрбиясендә яши. Дөрес, гомеренең күп өлешен ул кибәшедә үткәрә. 38 ел буе улы Илдус белән килене Минзифа тәрбиясендә яши ул. Бик рәхәт гомер кичерә алар. Тәни белән бергә тәрбияләдек, бергә карадык балаларны, 3 бала үстердек. 3 баламдагы солдатта хезмәт итеп кайттылар, берсе Чечняда хезмәт итеп кайтты, берсе Дагестанда хезмәт итеп кайтты, берсе инде Казанда хезмәт итте малайларымның. Әбинең характеры нинди? Әйбәт булды, Аллага шөкер. Мине жаклап, теге төрле вакытта була бит инде белән жаклап, бергә яшәдек, бергә аралашып яшәдек. Ауру аяусыз шул. Узган ел әбинең 2 аягында кисәләр. Шуннан соң кызы Алсу аны үзләренә алып кайта. Вакыттан инде бик авыр тормышта булдылар инде. Түләүләр булмады бит инде. Колхоз эшендә эшләделәр инде. 25 сум акча белән инде. Безнең әти шахтада эшләп аякларын кистереп пенсиядә булды. Эшләмәде инде ул, өйдә булды. Шул әни җилкәсендә үстек инде 4 баланы. Рәхмәт, Аллага шөкер. Исән-сау, менә 4-безне исән-сау үстерделәр. Менә хәзер 12 оныгы бар, 25 оныкчыгы бар, Аллага шөкер. Әле бүгенге көне Аллага шөкер бик сызланмаса, шушылай яшәп торса яшәсен ие. Фагилә әбинең 4 баласы, оныклары, оныкчыклары янында бетерелә. Барысы да аны яратып яшиләр. 90 яшын үткәргән көнне Фагилә әбине тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, халыкны социаль яклау идарәсе начальнигы Марсель Хужин, Шытсу авыл җирлеге башлыгы Булат Мәүлитовлар килделәр. Бүләкләр тапшырдылар. Мондай озын гомерле бабайлар, әбиләр безнең узган елда булды. Аларны котлап алдык без 90 яшьләр белән. 90 яшь белән шикләнмәсеннәр әлбәттә. 100-гә дә җитсеннәр, аннан соң да яши күрсеннәр. Әлбәттә безнең яшьләр өчен мондай өлкәннәребез үрнәк булып тора. Без инде алар белән еш аралашабыз, үзләренең киңәшләрен бирәләр алар. Безнең өчен бик зур куаныч булып торалар әлеге өлкәннәребез. Фагилә әбинең яше шактый булса да, үзе субханалла әле. Күз тимәсен. Үткәннәрне җепкә тизеп сөйләп утыра. Терпәрә башладык бит балакаем. Тормышыбыз авыр инде, авыр булды инде бик. Ярар, Аллага шөкер инде, менә аяк юклыгы ситеннәр балакаем. Тормышлар үтеп биткән инде хәзер. Героебыз кияү киленнәренә үтә мәрхәмәтле. Улы килене Дәмдәмия апа әнә шулай ди бит. Бик тату торды аның белән. Алай тиген итеп тормадык, әшәкләнешеп. Аллага шөкер, үзе бик тыныч булды инде ул әни. Ни булды, әйбәт булды инде безнең өчен. Бүген Хөснетдиновлар гаиләсендә зур тантана. 4 балага, 22 оныкка,
25 ыныкчыкка дөнья яктысы бүләк иткән әбекәйгә бары тик изге теләкләр теләнә. Ташлама, әнкәй, ташлама, мине изге догаңнан. Ташласам, изге догаңнан, мине бәхетле була алмам. Безнең янәшәдә тормышында үзенә кызыклы шөгыль булдырып, башкаларны шаккатырып яшәүчеләр шактый. Һәм без алар белән телевизор караучыларны да таныштырып барырга тырышабыз. Хәзер күрсәтеләчәк героебыз әнә шундыйлардан. Байлар сабасында яшәүче Васил Гыйләҗиев ишек алдында музей бүлмә булдырган. Биредә 200-дән артык экспонат бар. Тулырак Гөлшат Галәкбәрова. Васил Гыйләҗиев әлеге музей бүлмәне үз тырышлыгы, үз идеясы белән булдыра. Әлбәттә, тарихка битараф булмау, бераз гына хыялыйлык һәм максатчанлык та кирәк була. 1995 елларда туплана башлаган экспонатлар өчен махсус янкырма эшләнгән. Һәр экспонатның үз урыны, номеры бар. Бу музейны без мин җыя башладым 95 елда. Ул иске идея. Ул инде 3 елга күчтәка. Зорайтам, һаман бәләкәйләнә, зорайтам бәләкәйләнә. Менә хата бәләкәйләнә бит музей. Менә шул халык җыяйны, халык ниткәне әйберләрен алып килеп куяйын, үзенең әйберләрен. Әрәм булмасын дип. Шул күрше тирәләр бирә инде. Ерактан алып килгән кешеләр дә бар. Шулай җыелган әйберләр инде бөтенесе. Үзем җыйдым инде күбесен, кызыксынып китеп бөтенесе. Безнең бит инде дөньяда инвентаризация дигән әйбер бар. Булар бөтенесе менә бөтенесе учетка бастырылган. Әгәр дә кеше биргән икән, кешенең исеме, фамилиясе һәм исеме язылган нәрсә икән. Бу шуңа күрә учетта булар бөтенесе дә. Журналда Васил Гыйләҗиев өчен һәр экспонат үз тарихы булу белән кадерле. Берәүләр ташларга җыенган агач мишкәне үз ихатасына алып кайтудан башланган эш мавыктыргыч та, гомерле дә булып чыга. Мин йомыш белән бер авылга барган идем. Шунда ишетү яталар. Шуннан тотып атлардан алып кайткан идем. Менә шуннан башланган әйбер булды. Менә шуннан җыелган 95 ел ди бу. Сепаратор бар, шундый күәсләр, ниләр бар инде? Ниләр? Табагачлар. Вакыты як шундай җәйберләрне җыеп куйдым, менә шуннан башлаган әйбер бу. Еллар үтү белән музейга мишкәләрнең төрлесе туплана. Бары тик агачтан гына Санкт-Петербург осталары эшләгән менә бу мишкәгә инде гасырдан артык. Бу кешенең нинде келәтендә торалар, менә бер-ике тапкыр кирип карадым, башта бирмәде ул нәрсә икән. Менә бу Петербургның 12нче елда, 1912нче елда Петербургский артельдә ясалган, моның кыршаулары да агач. Хәзер тимер дәрбидине бушкалар ниләр? Тимир кыршау белә, булар агач кыршау белә. Кулдан ясалган әйберләр менә булар, бушка бу. Моңа хәзер 100 ничә ел менә бу бушка. Игътибарны җәлеп итә торган экспонатларның тагын берсе борынгы сәгатьләр һәм аларның күплеге. Алар биредә 10 артык. Бу сәгатьләр күбесе шүплектән. Менә һәрбер контейнерга кирип йөрсәм, бер вакыт миттеп алдылар, менә шуннан җыелган әйберләр булар. Минем бажай конечно, нидәши, мусоровозда. Ул күбесен апаттина. Борынгы агач эшкәртү кораллары, кара савыты, сепарат, керосинка, патефон, эреле-ваклы үлчәүләр, туку һәм эрләү станоклары, ат җигү кирәк-яраклары, күмер савытлары барсы да бар һәм оригиналда. 7 төрле борынгы үтүк тә киштәдә тезелеп тора. Менә анда 7 үтүк. Икесе мондый үтүкләр, кыздырып итә торган күмердә. Моның иченә салып күмер үтүкләр. Булар 7 заводныкы. Аларын кой табалды. Булар металломга китерәләр аларны, металломна җыйдымларны. Буларның кайсы заводта эшләнгәнен еш. Юк, алар моналар 7 төрле, 7 заводныкы. Васил Гыйләҗиев үз куллары белән оештырган музейда бизәкләп, кулдан ясалган шкафлар да үзенә җәлеп итә. Бишек һәм кул белән тартып йөри торган бала арбаларын өлкән буын әле яхшы хәтерлидер. Курчакны кулга алгач та, ул зәңгәр күзләрен ачып, гаҗәпләнеп, музейны күзәтер кебек тоела. Biz үскәндә бездә коляскалар инде ул вакытта шома белән генә кайсы да коляска, но безнең бер менә мин үскәндә туктардан бер апа менә бирәләр, шушы арбаны тартып, баласын тартып. Әлек бит җыю йөриләр менә туктар килде ягында торгач, туктар мәртендә дә менә ике апа, бер апа да менә бирә, аннан берсе мәртендә менә бирәләр арбаны тартып. Менә мин шуңа күрә 10 ел эзләдем, менә 10 ел эчендә таптым мин. Юк ул табып булмый аларны ха. Булса да шүплеккә чыгарып аталар. Тагы бер искесен кайттым мин. Таралган нидә рәвештә ясарга дип. Шундый ни бу. Арбалар, арба менә элекке хәзер инде современныйлар белән чагыштырганда бу инде конечно не ну кеше белән ничектер яшәгән, җаен тапкан, баланы утырткан, йөрткән тартып. Авылдан авылга, потому что җыю йөргәннәр.
әйбер күтәреп бермәгәннәр, баланы күтәреп бермәме бинне. Васил абый үзен авыл хуҗалыгы кешесе дип исәпләй. Биредәге һәр экспонат кадерле һәм аларны әле дә кулланып була ди ул. Мәсәлән, иң борынгы эш коралларының берсе шабагач белән узган ел укроп эшкәрткән. Шабагач, хәзерге әйткәндә комбайн дип атала бу. Менә комбайннар суга икмәкне, менә элек шушының белән сукканнар. Бу инең моның елы да юктыр, гасыры да белмәссең моның әллә ишә гасырдыр инде бу. Бу инде теге безнең тарихта караганда бу шабагачлар күп рәсемнәрдә дә, борынгы рәсемнәрдә дә бар бу. Менә мен теге Илдар абый бар, Юлбат историк, аны музей тоже ясаң шул. Ул сөйләйне мен теге тарих кешесе түгел, мен авыл хуҗалык кешесе. Шуңа күрә менә бу мин үзем комбайнер кеше, менә бу комбайн инде. Әти гомере буе 41 ел дәдә тракторында эшләде, минем колхозда эшләде. Мин үзем менә 30 ел комбайнда эшлим. Мин авыл хуҗалык кешесе, мин ансыз андай берләрсез күз алдыма китерә алмыйм тормышны. Минем үземдә тракторым бар, бәләкәй йөри торган Кытайны кылса да. Беренче һәм хәзерге авыл хуҗалыгы техникалары макетада хуҗа эшен кадерле yetkәрләр. Әлеге шәхси музей бүлмә Васил абыйның тырышлыгы белән генә түгел, гаиләдәге һәр кемнең хезмәте белән булдырылган һәм уртак тырышлык белән яши, байытыла. Кеше бит инде үз гомерендә нәрсәләр эшләргә тиеш, хыял алырга тиеш. Ниндидер бер мугҗиза булмаса да бер аерым бер үзенең ни булырга тиеш. Кайсы рәсем ясый, кемдер нәрсәдер җыя, кемдер тәрәзәниләр ясый. Нәрсәдер эшләр бит инде. Кемдер чәчәк үстерә. Менә хыялдан инде шулай биргәндер, Ходай Тәгалә бирә, нәрсә бирә, шуны җитәсең инде. Ага каршы килеп булмый бит. Киләчәктә безнең эшләгән ниләрне алып баручылар булсын инде, безнең ниләрне үстереп итә торган. Музейлар белән кызыксынып, шунда таралып бетмәсен дип әйтәм инде. Шул инде. Ну, яшьләр бит үзегез беләсез. Яшьләргә кирәк түгел бу, интернет кирәк аларга, сотовыйлар белән. Кергән кызыксынганнар ишетеп белә бит, бөтен кеше белән район белә инде хәзер. Шуңа күрә кая музейын карыйм дигән кешеләр, махсус керүчеләр бар инде. Кунакка киләләр, менә әни янына киләләр, керәләр, әни шунда йөрин сөйләп. Алар бит инде борынгы кешеләр күбрәк керә, алык кешеләр килә менә. Кызыксыналар, аннан соң менә шушының белән эшләгән ик, булай иткән ик дигән кешеләр бар. Олы бабайлар килде, менә ветераннар советыннан алып килделәр. Бабайлар килә монда, картлар. Безнең монда ниндер ни бар? Расих Хасанович команда үтәйнәләр. Алар килеп монда әзрәк үзләренең эшләгән әйберләре белән кызыксынып киттеләр, искә төшереп киттеләр үзләренең ниләрен, тормышларын элеккеге. Байлар сабасында яшәүче Васил Гыйләҗиев авыл тормышына, яшәешенә шын күңелдән гашыйк булып яши. Ул шулай хоккей уенына микибен үз куллары белән булдырган музейны байыту турында да хыялланып яши. Ә хәзер спорт темасына булган бер хәбәребез. 19 гыйнвар көнне Саба спорт комплексында ГТО фестивале узды. Әлеге киң колачлы спорт чарасы Отцовский патруль «Мы готовы» бөтен Россия акциясы кысаларында ГТО фестивале исеме белән узды. Анда барысы 24 команда катнашты. Гаиләләр кызлы, уллы төркемнәргә бүленеп, төрле спорт төрләре буенча үзләренең көчләрен сынады. Йөгерү, турниктә күтәрелү, отжимание, аркада ятып гәүдәне күтәрү, озынлыкка сикерүдә ярышлар төп уен кагыйдәләре булды. Барлык сынаулар нәтиҗәләре буенча ярышларның җиңүчеләре һәм призерлары билгеләнде. Кызлы гаиләләр арасында беренче урын Измәдән Мәрьям Альмир Шайхетдиновлар, икенче урын Килдебәктән Гөлфинә Ришат Касыймовлар, өченче урын Сәләтле балалар мәктәбеннән Гөлфия Илгизәр Гатауллиннар гаиләләренә бирелде. Малайлы гаиләләр арасында беренче урын Югары Симиттән Булат Илгизәр Әхмәдуллиннар, икенче урын Иштуганнан Дмитрий һәм Алексей Назаровлар, өченче урын Тимошактан Альберт һәм Азат Биктимеровлар гаиләләренә бирелде. Барлык җиңүчеләр һәм призерлар мактау грамоталары һәм акчалата призлар белән бүләкләнде. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез менә шулар иде. Кичләрегез матур үтсен, исән сау булыгыз.